Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Татарстанда солқын айтты. Бүгін төнле һәм һава температурасы 25 язганда 30 градуска кадәр төшәчәк дип кисәтә синоптиклар. Иртәгә көндез 16дан алып 21 градуска кадәр солқын булачак. Исегезгә төшерәбез, республикада кичә суытып җибәрде. Бу Татарстанга төньяктан солқын һава керү белән бәйле. Идел буе һәм Россиянең үзәк төбәкләренә дә суык килде. Мәскәүдә мәсәлән бүген кыш башыннан бирле иң солқын көн теркәлгән, анда -22. Татарстанда исә тагында көчле солқын көтелә. Җомгага каршы төндә һава температурасы 32 градуска кадәр төшәчәк дип фаразлыйлар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы озак вакытка урамда калмаска киңәш итә, шимбә исә җылыта башлый. Көчле суыклар башлану сәбәпле мәктәп укучыларының расписаниесе үзгәрергә мөмкин. Авылларда башлангычлар өчен 23 градус салкын булса, шәһәрдә 25 градустан төшсә дәресләр булмаячак. 5-9 сыйныфлар авылларда 25, шәһәрдә 27 градус булса укымый. Өлкән сыйныф укучылары температура 30-32 градуска кадәр төшсә өйләрендә кала ала. Мәгариф оешмалары җитәкчеләре биналарны җылылык белән тәэмин итүне катгый контрольдә тотарга тиеш. Казанның Дәрвишләр бистәсендә кечкенә балалы гаилә сирим газы белән агуланган. Совет урамындагы йорттагы фатирда 3 кешенең зыян күрүе турында хәбәр ашыгыч хезмәтләргә бүген көндез килеп ирешә. 29 яшьлек ир-ат, 31 яшьлек хатын-кыз һәм 4 яшьлек бала хастаханәгә озатылган. Аларның хәле уртача авырлыкта дип бәяләнә. 11 сәгатьтәдер. 11. Исене үзегез сизмәдегез инде? Юк. Хәзерге вакытта газ юк. Остаточный газ гына әзрәк килеп ала, ләкин приборлар эшләми, кайнар су юк, газ белән кулланып булмый. Вентиляционный шахтада шәхсән үземнең квартирада мин ачып тикшердем, анда бик күп чүп җыелган. Управляющая компания соңгы тапкыр сентябрь айында тикшергән дип хәтерлим. При обслуживании газовых и вентиляционных камерларына бер елга 4 тапкыр без ләгәргә тиеш без квартирларга. Быел бу квартирага 4 тапкыр кергәннәр иде, 4 тапкыр кешеләр өйдә булмады. Все выясняется, но при открытой тәрәзәне ачкач приток воздуха бар, вент-каналы эшли, засорлар тоже не обнаружены. Казанның Совет районы прокуратурасы тикшерү эшләре башлаган. Фаҗиганың сәбәпләрен, газ җиһазларын кулланган вакытта куркынычсызлык таләпләре үтәлгәнме, юкмы икәнлеген ачыклыйлар. Хокук бузу очраклары булса, тиешле чаралар күреләчәк. Цифрлы технологияләр безгә халыкның тормыш дәрәҗәсен күтәрергә һәм бизнесның көндәшлеген арттырырга мөмкинлек бирә. Бүген Иннополиста илнең Федерация Советы каршындагы цифрлы икътисадны үстерү советы утырышы узды. Иртәдән үк биредә президент Рөстәм Миңнеханов катнашында коворкинг ачылды. Стартаплар өчен ясалган бу заманча объектта 15 резидент эшли башлаган инде. Алар арасында чит ил вәкилләре дә бар. Яңа резидентлар 7 миллиард сумнан артык инвестиция җәлеп итәргә тиеш. Ил күләмендә уздырылган киңәшмәдә тагын нинди мәсьәләләр күтәрелде? Толырак Илдар Сафиуллин. По вашему поручению в 2019 году возобновили строительство, в 2020 полностью завершено, в течение года мы его заполняем. Бүген Рөстәм Миңнеханов катнашындагы тантанада яңа кырылмагына түгел, IT эшчәнлек юнәлешендә яңа мөмкинлекләргә дә ишек ачылды. Зур максатларга ирешү өчен бирдә бөтен шартлар булдырылган. IT белгеч Александр Букин яңа ачылган коворкингка беренчеләрдән булып аяк басты. Үзенчәлекле эш белмәсен бик ошата. Шатыр сыман бу урында эшләргә кызык, яңа фикерләр үзеннән үзе туа ди. Монда якты аралашу мөмкинлеге зур. Очень современно, офис, уютно. Хәзер минем бу офиска барасым гына килеп тора. Читтән торып эшләү мөмкинлеге дә бар югыйсә, тик биредәге иҗади мөхит үзенә тарта. Бүген ачылган коворкинг ул 150 кешегә исәпләнгән. Аның үзенчәлеге шунда ки, менә шундый шатыр сыман бүлмәләр диварлар белән түгел, махсус рәшәткә сыман җайланма белән бүленгән. Монда янәшәдә утыручы хезмәткәрләр белән генә түгел, күрше бүлмәдәге эшчеләр белән рәхәтләнеп аралашырга мөмкин, чөнки диварлар юк диярлек. Аның төп үзенчәлеге дә менә шуннан гыйбарәт. Мондый коворкинг әлегә дөньяда бердән-бер. Бүген ачылган технологик коворкингның мәйданы 845 квадрат метр. Монда 15 резидент урнашкан инде. Төркиядән дә вәкил бар. Merhaba, öncelikle Innopolis her yoklап уңайлы булу белән җәлеп итте. Татарстан белән күптән кызыксынабыз. Үзебез автомобиль төзелеше юнәлешендә эшлибез. Очень разный фокус. Бу объектта заманча инфраструктура булдырылган, робот, гид, навигатор, бот бар. Ял итү һәм ашау урыннары каралган. Рөстәм Миңнеханов Иннополиста Лобачевский технопаркында карады. Монда мәгълүмати технологиялар буенча эшләүче оешмалар, стартаплар урын алган. Технопарктагы мәйданнарның 86% арендага бирелгән. 130 стартап бар, шуларның яртысы быелгы.
Тагын бер мөһим юнәлеш венчур килешүләре. Рөстәм Миннеханов бердә Казан экспресс оешмасы офисында карый. Президент технопаркның үсешенә уңай бәя бирә. Год цифровизации мы не зря объявили. Это площадка как бы федеральная. Но у нас есть татарстанские площадки. Вот IT-парк Казань, Челнах. Сейчас еще один большой IT-парк делаем. Потому что любая отрасль, не только промышленности, значит, здравоохранение без цифры никуда, культура без цифры, образование тем более, куда бы мы ни... Архивное дело. Вот что бы мы ни делали везде, цифровизация нужна, искусственный интеллект нужен. Это как бы уже требование времени. Иннополиста Федерациялар Советының цифрлы иктисад буенча күчмә утырышы да үтте. Анда видеоэлемташа Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Дмитрий Чернышенко да катнаша. Киңәшмәдә икътисадка һәм социаль өлкәдә ясалма интеллект технологияларын куллану турында фикер алыштылар. На данный момент Минэкономразвития как раз... Хәзерге вакытта икътисади үсеш министрлыгы бу юнәлештәге каршылыкларны ачыклый, хокукый яктан да өйрәнүләр бара. Административ киртәләрне юк итү шарт. Мондый чаралар ясалма интеллектны киң кулланышка кертү өчен тиешле шартлар булдырырга мөмкинлек бирәчәк. Цифрлаштыруда Россия продукциясын кулланган оешмаларга салым түләгәндә ташламалар каралырга тиеш. Җыелышта шундый тәкъдим белән чыктылар. Бу мәсьәләне Дәүләт Думасында язгы утырышта караячаклар. Ул телемедицинага да кагыла. Мне кажется, уже давно настало то время. Миңа калса төрле сынаулардан төгәл эшләргә күчәр вакыт җитте. Бу хакта инде Мәскәүдә дә, Татарстанда да әйтеп киләләр. Чөнки бу төбәкләрдә телемедицина үсештә һәм тормышта актив кулланыла. Тик менә хукукый яктан ул әле көйләнмәгән. Иннополис резидентлары быел 7 миллиард ярым сумлык инвестиция җәлеп итәчәк һәм 521 яңа эш урыны булдырырга да әзерләр. Иннополистан Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Иннополиста Бердәм Россия партиясе волонтерлары хәрәкәтенең быелгы эшчәнлегенә нәтиҗәдә ясадылар. Фирханың генераль советы секретаре Андрей Турчак җитәкчелегендә һәм Татарстандагы бүлеге секретаре Фәрит Мөхәммәтшин катнашында киңәшмә үтте. Волонтерлар эшен оештыруда Татарстан башка төбәкләргә үрнәк дип ассызыкладылар. Пандемия чорында алар аеруча зур ярдәм күрсәтте. Транспортировка пациентов, смена постельного белья, иногда просто поговорить с пациентом гораздо улучшает его состояние здоровья. Татарстандагы медицина волонтерлары хәрәкәте җитәкчесе Анна Макарова бу 2 елда башкарылган изге эшләрне күз яшьләре белән искә төшерә. Ул булачак табибә. Укырга да игелекле гамәл кылырга да вакыт таба. Волонтерлар пандемия вакытында өлкәннәрнең иләренә дарулар һәм азык-төлек китергән. Авыр хәлдә калучылар безгә йылы-йылы рәхмәт укый иде диләр. Помощь пациентам. Авыруларга хәтта бер җылы сүз дә ярдәм итә. Кайча кеше аралашуга сусый. Тирә-юньдәгеләргә игътибарлы булырга кирәк. Бу 2 елда без зур тәҗрибә тупладык. Командага рәхмәт. Көн-төн дими эшләделәр. Безнең штабта 7000-нән артык волонтер бар. Пандемия чорында Россиянең барлык төбәкләрендә волонтерлык үзәкләре эшли башлады. Бердәм Россия партиясе аларга һәр яклап ярдәм итә. Фирканың күп кенә вәкилләре үзләре дә волонтерлар сафына кушылган. Бердәм Россия коронавирус белән көрәшкә мохтаҗларга ярдәм итүгә ил буенча 100 меңгә якын кешене җәлеп иткән. За каждой такой помощью стоит. Бу 2 ел дәвамында 80 меңнән артык кеше волонтерлык эшенә алынды. Алар авыруларга, өлкәннәргә дарулар китергә булыша, табибларга ярдәм итә. Волонтер машина йөртүчеләр аерым игътибарга лаек. Алар техникаларында ягулыкка акчаны да кызганмады. Республикада Бердәм Россия партиясеннән 170 вәкил дә волонтерлык эшенә алынган. Ихтыяҗ булса, алар санын тагын да арттырырга мөмкин диләр. Такая инициатива, она показала, что безучастных практически нет. Люди понимают, что в трудной обстановке мы объединяемся и оказываем поддержку и помощь. Волонтерларга мәҗбүри медицина иминиятләштерү ясау турында сүз бара. Бу мәсьәлә Дәүләт Думасының язгы сессиясендә күтәреләчәк дип белдерде Андрей Турчак. Руслан Судинов, Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә Россия президенты Владимир Путин журналистлар белән матбугат очрашуы уздырачак. Ул көндезге 12-дә Манеж күргәзмәләр үзәгендә башлана. Пандемия сәбәпле президент белән очрашырга тиешле журналистлар саны 2 тапкыр киметелеп, 500-гә калдырылган. Барысына да ПЦР тест тапшырып килү шарт. Матбугат конференциясенә федераль һәм төбәкләрдәге массакүләм мәгълүмат чаралары вәкилләреннән тыш чит ил журналистлары да чакырылы. Татарстаннан 5 кеше катнаша. Алар арасында хезмәттәшебез журналист Данил Сәфәров һәм Новости Татарстаны тапшыру алып баручысы Элина Зиннәтуллина да бар. Мин Владимир Путин үткәргән матбугат конференциясендә беренче тапкыр катнашам һәм экология турында сорау әзерләдем. Милли бизәге булган кием кияргә җыенам. Шулай үземә игътибарны җәлеп итәчәкмен.
Төлемесің екен тәгәрбәшіңе 100 ақсалалар бүгіннен Қозанда парковка үшін оқша қызғанған машина ертушілерге қарсы шара көре башлайлар. Рәсми мәгълүмат бойынша қазір башқаладағы төлеулі машина қою орындарындағы 10 автомобильдің 9-ында дәулет номерлары солдырылып қойыла. Бүгін шәһәрнең транспорт комитеті оларны ашыклау үшін рейдқа шықты. Тәгәрмәшкә 100 қою қағида бұзушыларына киметірме? Илгиша Күров репортажы. Башкаланың транспорт комитеты хезмәткәрләре бүген үз эшен Толстой урамыннан башлады. 4 автомобильгә йозак куйдылар. Сары төстәге махсус җайланманы машиналарның алгы тәгәрмәченә урнаштыралар. Блокиратор түләүле парковкадагы дәүләт номерлары салдырып калдырылган машиналарга куела. Транспорт комитетында белдерүләренчә, кагыйдәне күп очракта уку йортлары янындагы автомобиль кую урыннарында бозалар. Точки рейда, они не определены. Рейдның маршруты алдан билгеләнмәй, шәһәрдәге һәр муниципаль парковка тикшерелә. Номерсыз машиналар уку йортлары янында күп була. Димәк, студентлар кагыйдә боза. Блокираторлар куя башлыйбыз дип шәһәр хакимияте дүшәмбе көнне кисәткән иде. Кагыйдә бозучылары инде кимегән. Мәсәлән, бүген Ирек мәйданында намуссыз машина йөртүчеләр ачыкланмады. Блокираторны салдыру өчен анда язылган номерга шалтыратырга кирәк. Инспекторлар 10 минут эчендә килеп җитеп, махсус җайланманы алып куярга вәгъдә итә. Блокираторны үзеңә алырга маташу исә тыела. Булай эшләгәндә сез машинагызга зыян да китерә аласыз. Инспекторлар килгәч, машина хуҗасына беркетмә төзи. Кагыйдә бозучыларга 2500 сум күләмендә штраф салына. Машина йөртүчеләрнең күбесе бу яңалыкны хуплый һәм аларда парковкаларда номерсыз автомобильләрнең кимүен сизгән. Я думаю, меньше станет, но по городу проехал. Кагыйда бузучылар кимер дип уйлыйм, бу инде бүген үк сизелә. Мин монда бер нинди проблема күрмим. Машина алырлык хәлдә булган кеше парковка өчен түли ала бит инде. С одной стороны, правильно. Бер яктан бу бик дөрес алым, икенче яктан кешеләрнең штраф түлисе була. Ләкин алар үзләре гаепле бит. Парковкалардагы номерсыз машиналардан эшмәкәрләр дә еш зарлана. Безнең клиентларның автомобильләренә урын калмый диялар. Рәсми мәгълүмат буенча түләүле машина кую урыннарындагы 10 машинаның 9-ы кагыйдә бузучыларныкы. Транспорт комитеты рейдларны көн сайын уздырырга җыена. Илгиша Күреп, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Келесі елда Қозандағы Сугбай этләр приютындағы хайваннарын асырауга 26 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Бу 2021 ел белән чагыштырганда 5 миллионга күбрәк. Татарстанда Сугбай этләр проблемасын хәл итүшләре дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, хуҗасыз хайваннар мәсьәләсе Татарстанда май башында кабыргасы белән торган иде. 29 апрель Осиново бистәсендә 11 яшьлек баланы эт талаганнан соң президент әлеге мәсьәләне катгый контрольгә алырга кушкан иде. Бүгенгә Казанда 4000-дән артык урам итен тотып приютка урнаштырдылар инде. Хәзер аны төзекләндерү эшләре башкарыла. Толырақ алдағы репортажда. Казанда Сугбай этләр өчен бер генә приют бар. Ул Мирный бистәсендә урнашкан. Менә бу яңа биналары. Монда 300-гә якын кишеккә урын булдырылган. Гомумән бу приютка бөтен шәһәрдән хуҗасыз этләрне тотып китерәләр. 12 дней назад вот эта собака, азиат, она хозяйская собака, сорвалась с цепи в Юдино и набросила на 4 человек. Очень сильно покусали вот этих 4 человек, вследствие чего мы эту собаку сразу забрали. Менә бу овчаркадан хуҗасы баш тарткан эт артык усал дип. Хәзер монда шундый 386 эт асрыйлар. 300-гә якыны бик усал санала. Аларга яңа хуҗа табылмаса, приютта калдырачаклар. Татарстанда Сугбай этләр проблемасы быел шактый кискен булды. Республика җитәкчелеге дәрәҗәсендә аны яз көне күтәрделәр. Апрельдә Осиново бистәсендә эт шак кына 11 яшьлек баланы талап үтермәде. Охшаш очраклар Яшелүзән, Биектау районнарында да булды. Май башында президент мондый аяныч хәлләрне булдырмау өчен мәсьәләне катгый контрольгә алырга кушкан иде. Шул вакыттан бирле Сугбай этләр буенча кайнар линия эшли башлады. Казан приютында ремонт башланды. В третьем квартале этого года Беренче һәм икенче квартал белән чагыштырганда, быелның икенче кварталында эт тешләү очраклары 3-тән 1-гә кимеде. Бу бик сөендерә. Ел башында хәтерләсәгез, этләр өерләре белән кешеләргә ташланалар иде. Президент берничә районга бер булса да приют төзүне, шулай ук булганнарына ярдәм итүне максат итеп куйган иде. Соңгы елларда Казандагы приютны төзекләндерүгә генә 9 миллион сумнан артык акча тотылган. Мы для себя поставили задачу 2022 ел ахырына 1200 квадрат метрлы зур корпус ачуны күздә тотабыз. Анда 800 этне урнаштырып булачак. Бинаны Голландия технологияләре буенча төзергә исәп бар. Хайваннар түбә астында яшәячәк. Шул ук вакытта урамга да чыгып йөри алачак. У них будет огороженная территория, будет, то есть у них самовыгул, вышли, погуляли, будут заходить обратно. Очень разнополярные мнения. Миңа халыктан төрле мөрәҗәгатьләр килә. Кайдадыр фаҗига килеп чыкса, мылтык тотып барсында атыгыз дип язалар. Әмма бу закон бузу, икенчедән әхлак кануннарына туры килмәй. Казанда хуҗасыз этләр булмасын өчен барсында эшләргә тырышабыз. Киләсе елда Казандагы әлеге приют этләрен асрар өчен тагын 26 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Быел 21 миллион сум бүленгән иде. Бер хайванны асрар өчен тәүлегенә 108 сум акча кирәк. Айгөл Бәдретдинова, Юлия Гоголева, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін хөкүмәт йортында Татспиртпром җәмгыятенең директорлар советы утырышы узды. Премьер-министр Алексей Песошин җитәкли. Утырышта предприятиенең быелгы эшчәнлегенә нәтиҗә ясалды. 2022 елга керем һәм чыгымнар бюджет расланды. Шулай капиталь төзекләндерү, җитештерү программасы, чимал белән тәэмин итү мәсьәләләре турында да фикер алыштылар. Татарстанда яңа ел алдыннан укытучыларга 30-дан 70 мең сумга кадәр премия түләнәчәк. Аның төгәл суммасы мөгаллимнең эш күләме, эш һәм яшәү урынына бәйле була. Бер тапкыр бирелә торган акча укытучыларның хезмәт хакын Татарстандагы уртача хезмәт хакына җиткерү мөмкинлеге бирәчәк. Бүген республиканың мәгариф министры Сурхадиуллин бу хакта матбугат очрашуында җиткерде. Укытучыларның эш хакын уртача икътисади дәрәҗәгә күтәрү яңа елда да дәвам итәчәк. Мәктәп укучыларына вакцина ясауга кагылышлы сорауга Сурхадиуллин әлегә федераль министрлыктан моңа документлар килмәвен әйтте. Ул мәктәпләрдәге куркынычсызлык, белем бирү сыйфаты, татар телен укытуда федераль стандартлар, кадрлар җитмәү мәсьәләсенә тукталды. Әйтик, авыл җирендә укытучылар җитмәү авыл мөгаллиме программасы буенча өлешчә хәл ителә. Соңгы 2 елда шул исәптән башка төбәкләрдән 24 укытучы килгән. Алабугада икенче бер юл табалар. Мобиль укытучы проекты булдырыла. Бу инде ничек тә булса проблемадан чыгу юлын эзләү. Шит тел укытучысы, башка тел укытучысы бер мәктәптә укыта да, аннары китә, бара-бара яңадан анда укыта, шуңа күрә. Ләкин бу безнең максат булырга тиеш түгел менә бөтен җирдә. Чөнки безнең максат укытучылар белән тәэмин итү. Чөнки укытучылык төпләнеп эшләргә тиеш. Бүген биредә мәгариф темасын даими яктыртучы журналистлар конкурсына нәтиҗә ясадылар. Алар арасында безнең телеканал хәбәрчеләре дә бар. Татарстанның 91 фермеры федераль программалар буенча уздырылган агростартап гаилә фермасы Агропрогресс авыл хуҗалыгы кооперативларын үстерү конкурсларында җиңеп чыга һәм дәүләт ярдәме ала. Аларга сертификатларны бүген авыл хуҗалыгы министрлыгында тапшырдылар. Иң популяр программа Агростартап. Оештыручылар әйтүенчә, катнашучылар арасында елдан-ел яшьләр арта. Алар авылда нинди юнәлешләр буенча эшмәкәрлекне җәелдерә һәм авылга ничек ярдәм итә? Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Авыл җирендә үз эшен башлап, авыл кануннары буенча яшәүчеләр, иң тырыш фермерлар бүген дәүләт ярдәме алды. Баштан бизнес-план төзеп, аны яклаганнар, конкурста җиңеп чыкканнар. Әлеге сертификат аларга эшмәкәрлекне үстерергә мөмкинлек бирә. 3 миллион грант тоттык, 24 баш сыерга. Нурлат районыннан Ришат Тимербулатов үз хуҗалыгында сыерлар санын арттырырга җыена, моңарчы үгезләр асраган. Ит җитештергәннәр киләчәктә дә мондый конкурсларда катнашырга ниятлиләр. Без үз кишчебез белән фермаларны салдык, агростартап ярдәмендә biz aldık, traktör aldık, мясной направление терлекләр алдык, молочный направление терлекләр алдык. Киләчәктә без агростартап ярдәмендә зур фермалар төзергә планлаштырабыз. Безгә бик ошый катнашырга шундый программалар булганда. Арча районыннан Айзат Сәләхов 7 ел элек ат үрчетә башлаган. Бүген төрле тукымлы 137 аты бар. Агростартап конкурсында җиңеп чыга. Сертификатны аңа сарай төзү өчен биргәннәр. Без строительствога, конечно, тагы зурайтып җибәрергә алынган инде. Бу грантны алгач 2 елда 360 башка җиткәргә тиеш булабыз. Терлекчелек, кош-корт игенчелек бу авыл җирендә эшмәкәрлекнең иң актив юнәлешләре. Саба районыннан Нияз Хурамшин 9 ел җиләк үстерә. Грантны үсентеләр сатып алырга һәм су сиптерү җайланмалары куярга тотачак. Бүген залга җыелган фермерларның һәрберсенең үз тарихы, омтылышлары бер авылны яшәтү. Беренче чиратта без көтәбез алардан яңадан эш урыннарын булдырырга. Һәрбер фермер үзенең проектында үзеннән тыш әле яңадан һәр үзендәге авылдагы кешеләргә эш урыны булдыра. Ул якынча безнең 500 кешедән артыграк эш урыны булачак. Һәм шулай инде bütün фермаларда сафка басканда, терлек белән тулганда 5000гә якын безнең булырга тиеш мөгезләре терлек, шуларның 2000 ярымы савым сыерлары. Төрле программалар буенча грантларның гомуми күләме 650 миллион сумнан артык. Агростартап конкурсы 3 ел элек башланган иде. 2019 елдан йөзләгән кеше авылда үз эшен башлаган. Фәйрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Россиядә энергетиклар көне һөнәри бәйрәмнәрендә Татарстандагы ТГК 16 оешмасының барлык филиалларындагы 196 хезмәткәргә мактау грамоталары, рәхмәт хатлары һәм дәрәҗәле исемнәр бирелде. Көчле алкышлар, шатлыклы елмаюлар һәм генераль директор кулыннан алынган дәрәҗәле бүләк. Энергетикларның бүгенге иртәсе тантаналы төстә башланып китте. Бүген биредә компания үсешенә зур өлеш кертүчеләр җыелган. Профессия очень ответственна. Безнең һөнәребез бик тә җаваплы. Халыкны ут һәм җылылык белән тәэмин итәбез. Алардан башка тормышны хәтта күз алдына китерү кыен.
Һөнәри осталыклары һәм фидакар хезмәтләре өчен ТГК 16 оешмасында эшләүчеләргә дәрәҗәле исемнәр дә бирелде. Александр Васильцов хәзер Татарстанның атказанган энергетигы. Данная награда это не только моя заслуга. Шундый дәрәҗәле исем алуым минем генә казаныш түгел, бу бөтен хезмәттәшләремнең тырышлыгы. Бик зур рәхмәт аларга. Профессия очень важная, очень душевная. Энергетика бик мөһим өлкә. Үз эшебезне яратып һәм тырышып башкарабыз. Йортларда ут белән җылылык бер вакытта да бетмәсен. Энергетиклар көне уңаеннан 96 хезмәткәр бүләкләнде. Аплы Тукай 20 гасыр башында Казанда кайда яшәгән, кемнәр белән оралашкан, башкалабызның нинди урыннарында булырга яраткан, булар хакында махсус басманы укып белергә була. Бүген Аплы Тукай тормышы һәм иҗаты дип аталган фәнни хезмәтнең 2 һәм 3 томнарын тәкъдим иттеләр аны. Татарстан Фәннәр академиясен Галимҗан Ибраһимов исемендәге институт галимнәре әзерләгән. Яңа басма белән Гөлназ Гыйниятова танышып кайтты. Тукай тормышындагы мөһим вакыйгалар, мөһим урыннар. Бу Тукайга багышланган хронология хезмәтләренең дәвамы. 2018 елда нәшр ителгән беренче китапта шагыйрьнең балалык еллары һәм Җаек шәһәрендә канат ныгыту дәвре турында сүз алып барылса, икенче һәм өченче басмалар Тукайның Казан чорына багышлана. Бу 1907 һәм 13 еллар. Тукай бит ул Казанда яшәгән, ләкин шул ук вакытта ул үз тормышында берничә сәяхәттә кылган. Менә биредә бу проектта да, аның 3нче китабында Тукайның Астраханьга, аның Петербургка сәяхәте, андагы зыялылар белән аралашуы. Галим сүзләренчә, Советлар Союзы чоры вакытында Тукайга караш бер идеягә нигезләнгән булган. Аны күбрәк демократик әдип буларак өйрәнгәннәр. Яңа фәнни проектта исә фикер каршылыкларына да урын бирелгән. Биредә архив материаллары да кергән, биредә истәлекләр дә кергән. Тукайны белгән кешеләрнең, аның белән аралашкан кешеләрнең истәлекләре дә кергән. Хезмәтнең татар һәм рус телләрендә нәшр ителүе дә игътибарга лаек. Авторлар фикеренчә, бу Тукай иҗатын киңрәк өйрәнергә мөмкинлек бирә. Институт галимнәренең максатлары да шул. Чит илдә чыккан Тукай турында фәнни хезмәтләр, мәкаләләр һәм башка һәм татар мөхаҗирләре тарафыннан язылган китаплар, газет, журналларны өйрәнергә кирәк. Анда шактый без белмәгән шактый бай материал ята. Татарстан галимнәренең әлеге хезмәте күптән түгел Россия күләм үткәрелүче ключевое слово конкурсында иң яхшысы дип табыла. Яңа басма 1000 данәдә нәшр ителгән. Әлегә ул сатуда юк. Гөлназ Гыйниятова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда балаларның яңа хыялын тормышка ашыра башладылар. Демид Лисовский исемле малай үскәч, поезд йөртүче булырга тели икән. Кыш бабайга хатында шул хыялы турында язган була. Бүген 10 яшьлек Казан малаеның теләген Татарстанның транспорт министры Фәрит Хәнифов тормышка ашырды. Министрлык вәкилләре Демидны әнисе белән бергә Казанның тимер юл вокзалына чакырган. Малайга уенчык поезд бүләк иттеләр, пассажир вагоннары буйлап экскурсия уздырдылар һәм кабинада утыртып әйләндерделәр. Республикада чыршы бәйрәмнәре уза башлады. Аларның татар телендәгесе Казанның әкият балалар үзәгендә оештырыла. Милли яңа ел кичәсенең төп артистлары социаль челтәрдә зур танылу алган Салаватик төркеме иде. Алар татар җырларын бөтен дөньяга таныту өчен күп көч куя. YouTube'тагы клипларын меңнәрчә кеше карый. Казан балаларына нинди яңа ел бүләк әзерләгәннәр? Бу турыда Инзилә Хусейнова. Салаватик төркеменең яшь артистлары татар халык җыры әпипәне заманчалаштырган. Аның хит ясап, социаль челтәрләр аша бөтен дөньяга танытырга телиләр. Иң зур максатлары үз яшьтәшләре арасында татар җырларына кызыксыну уяту. Яңа елда менә кем нәрсәгә ышана? Кыш бабайга ышанасызмы? Кем нәрсә көтә? Бүләкләр көтәбез. Без туган илебезне яратабыз һәм туган телебезне саклыйбыз. Салаватиклар Салават күпер журналы проекты. Анда 6 бала катнаша. Барысы да Татар дәүләт филармониясендә шөгыльләнүчеләр. Яңа ел бәйрәме өчен 10 җыр әзерләгәннәр татар телендә. Алар белән бергә яңа ел кичәсен Кыш бабай белән Кар кызы да бизәде. Балалар өчен уеннар оештырып, җырлап биеп күңел ачтылар. Берсеннән берсе матур, берсеннән берсе милли җырлар яздырдык һәм төшердек. Һәм ул балаларны
ул клипларны дөресрәге 10-20 хәтта 60 мең бала караган. Бу безнең өчен горурлык. Мондый бәйрәмнәрнең булуына балалар гына түгел, әти-әниләр дә шатлана. Милли мөхиттә күңел ачуы үзе бер горурлык диялар. Яңа бәйрәм ул кичкенәдән көтеп алган бәйрәм. Һәм инде аны менә шушындый зур залларда күпме халыклар җыеп татарчалатып үткәрү, татар телендә үткәрү аеруча да безнең өчен зур файдадыр дип уйлыйм. Бик мөһим искиткеч чара дип уйлыйм. Салават күперенә зур рәхмәтемне белдерәм шундый чара эшләгән өчен. Татарча булыр дип өметләнәм инде. Мөгъҗизалар чоры яңа елны балалар аеруча көтеп ала. Теләк-хыялларның шушы бәйрәмдә чынга ашасына ышаналар. Интилә Хусаинова, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, сау сәламәт булыйк. Встречай Новый год в любимом месте. Оздоровительные лагеря компании «Татнефть» приглашают на зимние каникулы. Солнечный, Факел и Чайка ждут вас. Профильная программа, креативные мастер-классы, спорт-бассейн и 5-разовое питание. 8 917 920 15 95. Действует спеццена, подробности на сайте social.tatneft.ru. Nissan в РРТ купил, скидку 200 тысяч и резину получил. Автоцентр РРТ 212 30 10. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Порадуйте себя и близких уже сегодня. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 777 37 37. Светлая долина. Старт продаж новых домов. Забронируйте квартиру на сайте akbarsdom.ru и по телефону в Казани 212 26 76. Казанский цирк поздравляет всех с Новым годом и с 17 декабря приглашает на программу «Новогодний цирк Деда Мороза». АО «Тата Агролизинг» осуществляет продажу новой ИБУ сельхозтехники. Отдел продаж по телефону в Казани 203 86 02. Гинекология здоровья семьи – это забота о женском здоровье с детских лет. Опытные гинекологи-эксперты, все виды диагностики и лечения, хирургические операции. Телефон в Казани 204 2 700. Какой опасный момент! Коллекторы вышли на след и вот-вот начнут преследовать жертву. Но Банкрот-центр поможет списать долги, защитит вас и вашу семью. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Белкада яңа елның түбән бәяләре бары тик бер атна гына чәшке, мутон, тедди һәм башка тартуннарга 50%-ка кадәр ташлама. Белка, Татарстан урамы 7. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга, кичектереп төләү шартлары белән заказ бирегез. Декабрь ахырына кадәр китереп бирү, фатирага кадәр мендерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер телефоны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көн буе кар явып торачак, 20 градус суык. Төньяк киңлекләрнең салкын һава агымы республикабызда тоткарлану сәбәпле температура түбән саклана, кайбер районнарда иртән аязганда 27 градуска төшә. Төньяк чыгышта көндез температура 21 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзилә көн шулай ук болытлы, явым-төшемле һәм суык. Әлегә салкын булса да, якын көннәрдә һава шартлары үзгәрә. Температура күтәрелә, буран һәм көчле җил булачак дип кисәтә синоптиклар. Пәнҗешәмбе төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көндез температура 26 градуска җитә, җил көньяк көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән болытлы булса да, кичкә көн аяза. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта болытлы, бераз кар явачак. Нинди генә ел фасылы хөкем сөрсә дә, табигать бер кайчанда матурлыгын югалтмый, бары тик төс белән генә үзгәртә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Хәтфә яфрагы сыгынтысыннан ясалган Гиделикс тамчылары һәм сиробы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне йомшарта һәм спазмны киметә. Аны яңа туган балаларга да бирергә була, чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Казанда кар явачак, температура -23 градуска кадәр, көнбатыштан талган җил.
Атмосфера басымы күтәрелә, төкемеш баганасының 752 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 76%. Көндезге сәгатьләрдә магнит дәвылы булу ихтимал, сәламәтлегегезне саклагыз. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе. Энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, органлыкны бетерә. Санчи энергия һәм озын гомер чыганага. Формулян таруханәләрендә 20-ннән 30 декабрьгә кадәр Санчига 20% ташлама. Бүгенгә менә шулар, сау булыгыз.